Гаилә һәм мәктәп журналының октябрь саны дөнья күрде. Белгәнебезчә, октябрьдә безнең укытучылар көне һәм шуңа күрә әлеге журналда да безнең укытучылар турында, мәктәп турында язмалар ничектер җылырак та язылды. Тышлыкның менә беренче битендә күрәсез сез Фатиховлар гаиләсе Гөлия һәм Илдар. Менә язма да шуларга багышлана, төп язма. Гөлия һәм Илдар Фатиховлар гаиләсендәге мәхәббәтне һәм сабырлыкны бизмәнгә салып үлчәсәк, мөгаен никахның ныклыгын тәэмин итә торган сыйфатлар тигез булыр дип яза Таңсылу Габидуллина. Шундый күркәм гаилә алар. Һәм шулай ук әлеге санда министр белән дә әңгәмә бар. Без белгәнегезчә Туфан самавары тапшырыла циклын башлап җибәрде һәм без беренче кунак итеп гаилә һәм мәктәп редакциясендә бу безнең ничек дип әйтим инде, төп Татарстанның төп укытучысы министрыбыз Илдус ага Хадиуллин. Илдус әфәнде белән мәктәп тормышы турында гына түгел, аның гаиләсе, әти-әнисе, туганнары, дуслык төшенчәләре турында сөйләштек һәм үзенең ничек итеп мәктәптә беренче адымнарын ясаган мизгелләрне дә ул безгә сөйләп узды. Шулай ук биредә татар мәгърифәтчеләре дигән рубрика эшләп килә. Бу икенче сан инде. Бу санда без Шиһабетдин Мәрҗани турындагы кызыклы фактларга тукталдык. Шиһабетдин Мәрҗани ул дин галиме буларак та безгә кадерле һәм шулай ук ул татарның беренче тарихчысы буларак та татар милләтендә үз изен калдырган бөек шәхес. Шулай ук биредә без Мунчали, Яши әле Мунчали дигән мәкаләгә тукталырга киңәш итәм. Биредә Шүпрәле районы Мунчали авылы турында. Мунчали ул бик данлыклы һәм борынгы авыл. Биредә Совет чорында да әле сыр комбинатлары эшләп торган. Менә шундый тирә-юньгә данлыклы. Хәзер инде авыл әлбәттә теге ничек дип әйтим, бетү ягында, ләкин аңа да карамастан Илмир Расих улы Измайлов дигән кеше әлеге туган авылын яшәтү өчен төрле проектлар уйлап таба. Шул исәптән Мунчали укулары да менә язма гомумән татарлар яши торган авылларга да багышлана. Шулай ук безнең Йолдызлы гаилә дигән рубрика бар. Ләйсән Низамова монда Рөстәм Закиров гаиләсе турында язды. Һәм шунысы кызыклы, моннан берничә дистә еллар элек Ләйсән әлеге гаилә турында язган була. Һәм менә яңадан берничә дистә ел узганнан соң Ләйсән кабат әлеге гаиләгә кунакка барган һәм кызыклы гына әңгәмә эшләгән. Тагын нәрсә әйтик? Баш мөхәрриребез Гөлүсә Закированың биредә Мәхдиев нигезендә дигән әтрафлы әңгәмәсе урын ала. Әлеге язмада яңа исем иҗат лабораториясе турында сүз бара. Әлеге лабораторияга йөрүче егетләр һәм кызлар Мәхдиевнең туган авылында булганнар, ул гына түгел, туган нигезендә һәм анда кызыклы гына очрашу узган. Менә әлеге язма шуны бәян итә дә инде. Тагын нәрсәләр әйтик? Кирәкле комиссия, менә монда Светлана Гайфетдинова Түбән Кама шәһәре диагностика һәм консультация үзәге педагог психологы үзенең киңәшләрен бирә. Мәктәптә укыта торган балаларын мәктәптә укыта торган әти-әниләр белә психолог киңәшләре кайчагында бик кирәк. Тагын нәрсәләр әйтик? Менә шулар әлегә шуларны укырга киңәш итәм. Һәм безнең балалар өчен осталык дәресе бар. Бу балалар өчен генә түгел, аларның әти-әниләре дә аны безнең Расиха Фаизова алып бара. Менә кызыклы кул эшләнмәләре биредә. Шуларны ничек эшләү турында язылган. Менә әлегә шулар журналны үз кулыгызга алып укырга киңәш итәм.